Җемелдәгән ап-пак карлар бөртекләре белән бергә Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Хәметова Гүзәр Дәүләтшевнаның да туган көне килеп җитте. Бүген бу матур бәйрәме белән ихластан котлап җылы теләкләрен Мурманск шәһәреннән сеңлесе Руфия, гаиләсе һәм Казан шәһәрендә яшәүче улы Эльдар белән, абысы Наил гаиләсе белән, Оренбург шәһәреннән сеңлесе Диляра гаиләсе белән, Иске Кулаткадан әтисе Дәүләтша Султанович, әнисе Сания Абдулхаковна юллылар. Аларның тәбрикләүләренә Мурманск шәһәреннән күршесе һәм дусты булган Фәридә Зөлкәрнәева да гаиләсе белән кушылалар. Йөрәгебезне изгән балабыз. Көзгеләргә карыйбыз да, чәчләргә шал йөгереп, куллар сөяләнеп, йөзләргә җыерчыклар ятканын күреп, шиксез синең бәйрәмдә шатланабыз. Шулай булмыймы? Бу бит безнең матур картлыгыбыз. Сизмәдек. Дүртегез дә олыгаеп җитеп, үзләрегез инде әти-әни һәм әби-бабай булырга өлгердегез. Син балабыз, үз абый-сеңлеләреңнән шиксез мәрхәмәтлек белән бала чактан ук аерылып тордың. Мәктәпне тәмамлап, Казан шәһәрендә медицина уку йортында белем алдың. Киң күңелең, ылы йөрәгең сине үз һөнәрең буенча үзебезнең район хастаханәсендә булган лабораториядә фельдшер-лаборант буларак армый-талмый инде 30 ел эшләргә мөмкинлек бирде. Ылы шатлыгыбыз булып, вакытлыча үз гаиләңне кордың. Киявебез Фәрид белән үзегез сыман бик кадерле булган улларыгыз Радиф һәм Рафаилне тәрбияләп үстердегез. Бүгенге көндә инде алар үз алларына көн күреп, син әниләре өчен олы терәк һәм таяныч булып торалар. Ата-анаңа күрсәткән мәхәббәтең, хөрмәтең, рәхмәтең өчен Хак Тәгалә сине олыласын иде кызыбыз. Балабызның туган көне бүген. Аның йөзе шөкер, йылмая. Улыгайган сайын балалары, әти-әни шулай картая. Тик без бер дә әле борчылмыйбыз. Килсен картлык, бу бик матур чак. Истә кызым шаулап гөрләп үскән сезнең балам күркәм балачак. Барысын күрдең, шатлык, борчуларың, бер кайчан бер йөзең сытмадың. Ярдәм кирәк булган кешеләргә гомердә битараф калмадың. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бездән теләк сиңа исәнлек, бала оныкларың белән бергә 100 яшеңә кадәр җитәрлек. Кадерле, безнең өчен бар яклап та үрнәк булган сөекле сеңелем һәм апабыз. Әти-әни сиңа исем сайлаганда бер генә дә ялгышмаганнар. Син чыннан да гүзәл. Гади матурлыкка гына ия түгел син. Яратылган хатын, олы хәрефтән ана, газиз бала, безнең өчен бик кадерле булган җан һәм кан кардәше. Барыбыз арасыннан да үзеңнең аеруча тормыш җанлы, тырышлыгың, кунакчыл булуың белән аерылып торасың. Кайчан гына килсәк тә, безне син иң хөрмәтле кунакларың булып, телеңне йотарлык тәмле булган ризыкларың белән каршылыйсың. Өең җылы ояң синең, ә йортың җәннәт бакчасыдай чәчкә гөлгә күмелгән. Син бар эшеңне дә, бар җаныңны биреп ихлас күңелдән эшлисең. Шуңадыр барысы да бик матур булып чыга. Эшеңдә дә сине хезмәттәшләрең яратып хөрмәтлиләр. Чөнки син үз эшеңнең олы дәрәҗәле белгече генә түгел, ә чын дус булып, һәр вакыт таянырлык терәк булып торасың барысына да. Без горурланабыз синең белән, кадерлебез. Рәхмәт бар булуың өчен. Киләчәктә дә жизни белән бергә, пар канатлар кагып, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, балаларыгызның олы тормыш юлына басып, оныклар бүләк итүен күреп, алардан тик хөрмәт, мәрхәмәт тыйып яшәргә насыйп булсын. Гомердә авырама, эшеңдә уңышлар юлдаш булсын. Бар хыялларың тормышка ашып, гел бәхетле булып яшәргә язсын. Айрым берничә сүз мин дә Мурманск шәһәреннән язасым килә. Мәрхүмә әниебез Санияны гүзәл шул кадәр җылы, үз әнисен карагандай тәрбияләде. Еракта яшәгән балалары өчен күз дә, колак та булды ул. Шундыктан без аны үз гаилә әгъзабыз сыман бик кадерләп яшибез. Бер генә дә дугаларыннан әнкәй дә калдырмады. Без дә мең рәхмәтле. Гүзәл җылы теләкләр барысы да тормышка ашсыннар. Ылы йөрәгең әрнү газабы күрмәсен. Кул аякларың сызлаусыз булып, гаиләң янәшәсенә бер кайчан кайгы җиле килмәсен. Без сине сагынып, яратып, хөрмәтләп яшәп киләбез. Туганнарың булу ылы бәхет, киңәшче дә алар, терәк тә. Безнең сыман туганнары әле бу дөньяда була, сирәк тә. Ярый әле якын туганнар бар. Айырмасын безне Ходаем.
Бәлә хаза сине урабызсын, биреп торсын тормыш гөлҗаен. Тигезлектә матур яшәгез сез, балалардан күреп игелек, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, бәхет телибез сиңа, иңелек. Хөрмәтле Гүзәл Дәүләтшевна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Күңелләрем тулган чакта күңел биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Синең сүзләр һәм теләкләр гел яктылыкка илтәр. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Якын дуслар бердәмлеге күчерә ул тауларны. Син янымда булган чакта сизенәмен сынауларны. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел.